Соңгы 10 елда республика авыл халкы 44 мең кешегә кимегән. Бу 2 район юкка чыккан дигән сүз. Аграр республика дип исәпләнгән Татарстан өчен бу ни дәрәҗәдә куркыныч саннар? Урбанизация чорында авылны үстерү бүген кем өстендә? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Исәнмесез? Бүгенге студиябыз кунаклары. Сәясәтче, язучы, галиме Фәүзия Бәйрәмова бездә кунакта. Бик шатбыз сезне күрергә. Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев, язучы, журналист Искәндәр Сиражи, Орша районы башлыгы Илшат Нуриев, Татарстанның фермерлар һәм крестьян хуҗалыклары ассоциациясе рәисе Камер Байтимиров, җырчы Илдар Хуҗа. Хөрмәтле кунаклар, ниһаять безнең тапшыруыбызда да шушы зур теманы, авыл темасына алынырга булдык. Бу әлбәттә бүгенге тапшыруда гына bütün проблемаларны да без шишеп бетерә алмазбыз, күтәреп бетерә алмазбыз. Шулай да без тырышырбыз. Фәүзия апа, авыл татарны, милләтне саклаучы төп шундый учак дип әйтергә була. Шулай бит милләтнең йөрәге шунда. Димәк, әгәр дә без авыллар бетә дип сөйләшәбез икән, милләт тә бетә булып чыгамы, учак та сүнә дигән сүзем бу. Әйе, ул татар авылы үзе бер мөгъҗиза, дөресен әйткәндә. Дөньяда булай итеп авыл булып укмашып яшәүче милләтләр инде битеп бара. Чөнки бөтенесен шәһәр тарта, шәһәр юта. Ә безнең татар халкының, әле Аллага шөкер, бүгенге көндә дөньяда 4,5 татар авылы бар. 4,000, бу бик зур сан. Әлбәттә, бу татар авылларының ничек барлыкка килгәнен, һәм ничек әкренләп битеп баруын кайбер төбәкләрдә әле зурлап өйрәнеп, фәндә зур сүз әйтүче юк дип әйтергә мөмкин. Әмма шуңа карамастан, һәм Татарстан дәүләте, үзебезнең хөкүмәтебез татар авылларын барлый башлады, һәм бөтен дөнья татар конгрессы да менә 10 ел инде бөтен дөньядагы татар авылларын барлап, исемлекләрен барлап, аларны интернетка кертеп, кайда нәрсә җитмей, кайда юл юк, кайда ут юк, кайда укытучы юк, кайда мәчет юк, кайда мәктәп юк. Һәр хәлдә шушы 10 ел эчендә безнең кулыбызда татар авыллары турында тулы мәгълүмат бар. Алар һаман кими. Тахир әфәнде, ничек уйлыйсыз, менә бу муниципаль берәмлекләр съездында яңгыраган саннар каян килә? Менә ни өчен без тырышабыз, инде фермер хуҗалыкларны да үстерергә тырышабыз, нәрсәдер эшлибез кебегеме? Алар коточкыч саннар бит бу чыннан да. Әйтергә кирәк, беренчедән бу дөньяда бара торган процесслар белән тәңгәл килә. Менә шушылай, әгәр дә менә бу карасан, урбанизация бездә генә түгел. Бездә генә түгел. Менә бу беренчедән им дөрес менә шулай итеп карарга кирәк мәсьәләгә. Икенчесе бит, менә мин тагын бүгенге көнне очрашуны шулай дип саныйм. Хадисләрдә әйткәнчә, түбәннәргә карап шөкер итеп, югарыга карап фикер ала торган менә шушында. Без мин шунга җыелдык һәм шушының юлын үзебезгә менә шушы хәзер инде без 21 гасырның битендә 17 елына чыгып барабыз. Менә бу җыелу бик файдалы дип уйлыйм. Һәм әлбәттә, һәр менә трактор булмасын, техника булмасын, аның менә прочность дип әйтәләр бит, аның менә үзенә була торган бер мөмкинлекнең чиге була. Менә шушы чик безнең кай тирәгә килеп җиткән. Менә бит инде дөньяда шундый һәр вакытта да үлчәү берәмлекләре бар. Тимерләрне тоннада үлчәсен. Менә инде уңышлы секторларда үлчәсен. Әгәр дә инде алтыннарны, менә алмазларны караганда, алар унсида үлчәнә. Һәм әйтергә кирәк, шуның өчен менә бүгенге көнне авылның торышын, аның менә исәнлеген, барлыгын нинди прибор ничек итеп әйтә. Чыннан да менә бүгенге көнне күтәрелә торган тема, ул менә безнең Дәүләт Советының рәисен, менә күптән түгел генә шушы 4 зонада булган киңәшмәләрдә дә бу мәсьәләгә ассызыклап әйтелде. Бер яктан карасаң, моны ачыктан-ачык әйтү, бүтән кешегә менә конкрет саннар белән әйтү. Бу ширне хәзер бит инде без моны белдек, ул бар, без моны инде проблема. Хәзер ничек шишергә кирәк? Ничек шишергә? Менә шуның өчен мин беренче бу санны шулай итеп ачык итеп әйтүен һәм бу проблеманы күтәрүен мин бик хуплыйм. Менә бу очракта бит инде безгә Минсагыт Закиров үзенең чыгышында ачык итеп әйтте. Моннан һәр кеше дә аны әйтмичә кеше беләдер. Менә хәзер инде бу җәмгыятькә ачык саннар булып чыкты һәм без шуның әйтергә шаукымы белән сезнең студияда. Ну, үзеңне ширле дип тану, әле бит ширләмәү дигән сүз түгел. Хәзер менә ничек безгә дәвалана башларга кирәк? Ничек сәбәпләрне белергә кирәк? Ул бит бер яклы гына түгел. Ул төрле яклап моңа килергә кирәк. Менә төп сәбәпләрне нәрсә дип исәплисез, Илшат әфәнде? Без инде моның буенча эшлибез. Рәхмәт президентыбызга. Әлбәттә, соңгы елларда мин әле менә эшли башлаган күптән түгел, соңгы елларда республикада, бүлкәдә бик күп эш башкарыла.
Біз бүгін ауылларда мектеплерін яңартабыз, яңа садиклар салабыз, иске садикларын ремонтлыйбыз, клубларын ремонтлыйбыз, фаплар түзейбіз. Түзейбіз, ник халық кетесің шылай бұғаш? Халық бүтін жерден де кетмей, түзеген жерде көбісінде қала. Мына мәселен біздің Иския баш деген ауылда асфальт жол жейген ек. Біздің бүгінгі күнде шул ауылдағына 20-ге якын йорт түбесі алыштырды. Кіші қайта башлады. Мына Иске Шурилиге кіші қайта башлады бүгінгі күнде. Эшләргә кирәк. Мин бүгенге көндә дәүләтебезнең политикасын дөрес дип саныйм. Әлбәттә, аның белән генә барысы белән хәл итеп бетереп булмый. Китәсе кеше белән тахир әйтмешән кайсыбысы китәчәк иде. Чөнки кайбер кеше тумыштан ук шәһәргә омтылыш белән яшәргә мөмкин, шулай бит. Ул инде зур монда басып торышларында да ничәсе авылда яши. Менә без Илдар белән икебез генә авылда. Әни бөтөрегезне кире авылга куып кайтарып бетереп булмый бит инде. Ну, бүтін дүнияда шундай тенденция бара. Эколог чиста жерлерге кайталар. Бүтін дүния шуның турында уйлағанда біз шәһәргә омтылабыз команда. Нәрсә җитмисең алай булгач? Минем уйлавымча, ничектер менә ул юллар салу һәм ул авылларга караш соңга калыбрак үзгәрү, ул әле ничәдер менә әле шушы елларда гына халык күбрәк китә башлагачмы, безнең менә шундый әйбер бар бит, культура ягыннан караганда, хәзер генә безнекеләр аңлый башлады дип әйтергә кирәк, татар халкының төп аның гореф-гадәтләре, аның җырлары һәм башка фольклоры авыл бетсә бөтенләй бетәсе икәнен Biz bunu barısında bik yaxşı bilemiz, Ildar, bilesіңmi? Biz hazır менә шундый матур сүзләр белән сөйләшә алабыз. Безнең бит ул саклап торучы, менә безгә кушылып хәзер, телевизор каршында юллар менә китәләр. Китү башланып, ул вакытта, алар киткән вакытта, без менә мин үзем безнең чорларда күп яшьләр бөтенесе китте, ник киттеләр? Беренчедән юл юк. Шунлап та ул вакытта юл юк. Эш юк. Кеше ник китә? Эш юк, юл юк. Семья, тормыш кора берәйбер дә юк. Колхозлар ул вакытта бетеп бара. Шулай бит. Хәзер фермерский хозяйствога күчсәк, мин аны һәр вакыт әйтәм. Фермерский хозяйство кеше ачып эшли башлый. Ул шуңа күрә фермерский хозяйство, анда семья, шулай бит. Зур иттереп ниткәндә, ул фәлән хәтле кешене эшкә алып, ул эш башкармый. Ул барыбер үзләре, үз семьясы җирен ала, малын үстерә. Һәм башкасы, ул аны кемнәрдер китә инде. Халыкны да андагы яшәгәнне үзенә сыйдырып бетә алмый. Шулай дип әйтергә. Әйе. Хәзер минем әбиемә әйтсәң, авылда эш юк дисәң, ул кычкырып көләчәк. Авылда эш бетәмени ул? Авылда бер каватта эш беткәне юк. Әлбәттә. Яхшы эшләүче бар, начар эшләүче бар. Әллә халык ялкауландымы? Сөйлибез, әйтәбез, юллар да бар. Вот сез вопрослар задавать итәсез, монда басып торган кешеләргә. Юлларны салабыз, школларны итәбез, кешеләр китә. Нигә китә? Первопричинаны белергә кирәк. Кешегә, вот мин согласиться итәм, эш бирергә кирәк. Безнең земельный реформалар 90-нчы елдан ук бара. Безнең шәхси авыл хуҗалыкта халык бүгенге көнгә кадәр җирләрен алып бетерә алмыйлар. Нигә бетерә алмыйлар? Ну, причиналар бар. Бөтенебез беләбез андай причиналар. Есть халык җирен алып эшләсә иде, авылда кала. Без үткәрдек исследованиялар. 94%-тан 96%-ка кадәр фермерларның балалары бөтенесе кала. Нигә ул кала? Потому что фермерские хозяйства ул собственностьта. Ул үзенең эшләгән кешен, эшләгән әйберләрен кемгә калдырырга тиеш? Ул андый никебек бүген заявление язып китәлми ул. Илдар килешми менә. Менә мин пример китереп, шулай мин авылда торгач, үземнең авылның бер примерын китереп китәм. Мәсәлән, шушы фермерский хозяйстволар, без әйтәбез, фермерский хозяйствога кирип киткән җирләр алмыйлар. Әйе, безнең тирәдә, безнең авыл тирәсендә, әйтик инде, Баскан авылы, Мамаш районының 83 хуҗалыклы авыл. Bütün җирләрне дә фермерский хуҗалыклар да бар, җирләрне малый фермер җирләрне алып бетерделәр. Пай җирләрне. Хәзер безнең элегилектә авыл халкының яшәү чыганагы ул эш бар дисез, шулай бит, мал. Мәсәлән, ул сыер дип әйтик, ул сөт бирә, ит бирә, сөтен зәйтәләр, кеше яши. Хәзер көндә проблема килеп туа,
Безнең, мәсәлән, именно безнең авыл гына түгел, бу мин нитеп карадым, ул безнең балык бистәсендә дә башка җирдә шундый әйберләр заманында безнең җирне, мәсәлән, булынлык дип хәзерге вакытта әйтә, булынлык гомердә дә сөрелмәгән, гомердә дә эшкәртелмәгән, ул булын җир. Анда пешән үсә, анда көтелә торган урын. Моны заманында бүлгәннәр пай җиренә. Ул бер кемгә кирәк. Хәзерге шушынгы көнгә хәтле аны бер кемгә кирәк түгел, потому что хәзер эшмәкәрләр безнең пай җирен оформить итеп сатып алалар да, алдылар да, мәсәлән, һәм аны тотып алдылар. Көтүктәргә урын юк. Сыйырда бетсә ниши? Закон булырга тиеш. Закон регулировать итәргә тиеш. Менә бу мәсьәлә бу безнең авылда 90-90 елларда дөрес иттереп бөтен әйберне бездә закон бар. Законча эшләргә иде. Нигә ул булыннарны паевой җиргә кертергә? Булыннарны паевой җиргә кертмәскә? Моны бит простой халык кертмәгән паевой җиргә. Простой халык кертмәгән шул. Миндә шуны кертеләр бит. Хөрмәтле иптәшләр, үземнең фикеремне әйтергә телим. Беренчедән, менә без фермер хуҗалыклар турында сүз алып барабыз. Республикада бүгенге көнне төрле формадагы эшләүче хуҗалыклар бар. Аның зур хуҗалыклар, безнең бар инвесторлар 50%-ка якын мәйданда алар эшкәртәләр һәм шул хәтле күләм һәм аңа караганда күбрәк күләмдә бүгенге көнне продукцияны җитештерәләр. Әгәр дә без бүгенге көнне сөйләшүебезне бөтенесендә кадәр фермер хуҗалыгына калдырсак, яки шәхси хуҗалыгына калдыра торган булсак, без мәсьәләне тулысынча хәл итә алмыйбыз. Менә шул вакытны без берникадәр артка кайтсак, без артка карап та уйларга тиеш. Кайда, нәрсә өчен безнең менә шул килеп кытыршылыклар килеп чыкты. Иң беренче инвесторлар буенча әйтик. Менә бүгенге көнне күпме дәрәҗәдә яңадан кире кайтып була. Бу мәсьәләләргә күпме өлешендә, бәлки менә шушы мәйданнар хисабында, үзләренең булган мәйданнар хисабында, кичерәк авылларга, әйтергә кирәк, аңа караганда зурак авылларда элекеге булган сыман техникаларны кайтарырга кирәк. Менә әйтик, Азнакай җирлегендә Союз Агро керде. Аның элек хуҗалыкларында бары 2 зур трактор, 2 кичкенә трактор, 2 комбайн, 1 машина. Мондагы кешеләргә эш бар. Бу кешеләр үзләренең булыны дип, үзләренең бригадасы дип, үзләренең бүлекчәсе дип эшлиләр. Андан инде кызыксыну бар. Хәзер шушыларны җыеп алдык та, аларның кабитнесен бер җиргә җыйдык. Шушында ул кешеләр тегендә баралар. Менә монсы бер. Хәзер инде авылдан бит кеше китә, шулай әйтеп. Менә без үзебез уйлап бетермибез, бөтен әйберләрне дә планлаштырган чиракта шушы зур бара торган менә планны бер генә фрагментын алабыз. Менә шушы мәсьәләләрне безгә кайтып җыелыштык, бер фрагментыңа түгел, фрагментлап төрле якларын карар өчен. Менә әйтеп бетерәм. Менә шуның өчен без менә шушында ферманы алдык икән, фермадан соң кешегә эш юк. Киметте без аны җыштырып алдык. Фермадан китте икән, аның кичкенә мәктәбе китә. Кичкенә мәктәп китте икән, баласы китә районга, баласы артыннан китә ата-анасы. Менә шуның өчен мин әйтәм. Минем авызымнан алып әйтте Таһир әфәнде. Авылны, татар авылын әйтәм инде саклау өчен бүгенге көндә 3 әйбер кирәк дип уйлыйм мин. Беренчесе әлбәттә эш. Сез әйтерсез, авылда эш бетә торган түгел. Әмма ләкин авылда эш бар. Ул аның эше үзенең бакча тирәсендә үзенең тамагын туйдырырга гына җитә. Ул акча, ул анда тапкан табыштан ул баласын да укыта алмый, аңа квартирада алып бирә алмый. Ягъни, менә үзенең бүгенге тамагын туйдырып барлык кына авыл халкының эше. Ул бушка эшләргә теләми. Шуңа күрә ул акчалы эш эзләп, әнә төньякка оча, кутупка оча, нефть чыгара, газ чыгара. Ягъни, авылга эш кирәк. Авылга эшне яки дәүләт ярдәм итәргә тиеш, яки әгәр инде фермер хуҗалыклары бар икән, алар үзләре оештырырга тиешләр. Әле бу мәсьәләгә әйләнеп кайтырбыз эш мәсьәләсенә. Икенчесе, авылда халыкны калдыру өчен барыбер аның әхлагы кирәк. Ягъни, әгәр авыл ишеп ята икән, әгәр анда урлашалар икән, әгәр авылның әхлагы юк икән, әгәр анда өйләнмәгән егетләр көтү йөри икән, бу авылның инде киләчәге юк. Анда килен дә булмаячак, бала да булмаячак, бала булмагач мәктәп тә булмаячак. Ягъни, әхлак кирәк, ислам әхлагы кирәк татар авылларын саклау өчен. Өченчесен әйтәм дә дәвам итәрбез. Өченчесе, авылны саклап калу өчен татар авылларын аның мәктәбе кирәк. Милли мәктәп кирәк. Мәктәп кирәк. Мәктәптә урысча укытып яту түгел, нәкъ менә милли мәктәп кирәк. Чөнки мәктәп бетә икән,
баласы артыннан ата-анасы күрше авылга китәячәк, зуррак авылга китәячәк, ул баласын интектереп йөртмәй, ата-аналар балаларын кызганалар. Шушы мәктәпләрне бетереп, менә бер булып алды ул бездә андый бер тир. Бәләкәй мәктәпләрне бетереп. Шуннан да бик Ул бик куркыныч. куркыныч әйбер, аны аңлап бетермәделәр. Мәктәп бетсә, авыл бетә дидек без шунда ук татар милләтчеләре. Һәм Ул һаман кызганычка бетә бара. каршы Көннән ул көн бетә алар бара. кими бара. 2 бала булса да мәктәпне сакларга кирәк. Балалар ятимнәр йортыннан балалар алып булса да мәктәпләрне сакларга кирәк. Шәхси авыл хуҗалыкларда, фермерские хозяйстволар, әйтик инде малай форма хозяйства. Бүгенге көндә 53% валовой сельскохозяйственной продукцияны алар җиткерәләр. Без әйтәбез, алар үзләрен генә ашата. Үзләрен генә ашатмый. Ул фермерлар турында. Фермерлар түгел, шәхси авыл хуҗалыкларда. Бүгенге көндә 2 фермер, 1 фермер. Монда икенче сорау бар. Ничек бәяләнә аларның Бер бар, әйме, хезмәте? без хәзер авыл белән авыл хуҗалыгын бутый башладык, әйме. Авыл ул татарның яшәү урыны, татарны мәңге яшәткән, ул биргән татарга талантларын биргән, җырчысын биргән, язучысын биргән, барыбызны да биргән бер шундый ана дип әйтик, әйме, авыл. Һәм без хәзер аны менә җитештерү урынына әйләндереп калдырабыз, әйме. Без аны әйләндердек нәрсә белән? Заманында инвесторлар куып керттек, бик күп иттереп куып керттек, әйме. Һәм алар теләсәләр дә, теләмәсәләр дә алдылар җирне, хәтта шул хәтле дәрәҗәдә алдылар, үзләре инде идарә итеп бетерә алмас дәрәҗәдә алдылар, ишелеп төштеләр. Беренче кырылык аларны дитмәде. Ә без хуҗа тудыра алмадык авылда. Шын хуҗа, бары тик җирнең шын хуҗасы гына авылның шын хуҗасы була ала. Ягъни шулык фермерларга кайтып калдык. Искәндәр, килешәм. Беләсеңме, бүгенге көндә дә авылдан кайтып, менә шундый хуҗа булган кешеләр бар, яшьләр бар. Әйдәгез әле шундый бер кешене карабызык. Аның фикерен белик. Вместе с женой, вместе с семьей решили все. В Казани все продали. И, так сказать, желание сбылось. Сейчас по-татарски говоря, рахат. Казанда барлык мал-мөлкәтебезне саттык та, гаиләбез белән авылга күчү хыялын тормышка ашырдык. Авылда иң мөһиме тырыш булырга кирәк. Башта ил җитештерү белән шөгыльләнсәк, бүген сөт тә җитештерәбез. Авылда эш тә аз, халык та ялкауланды. Белүегезчә, тырышмыйча гына колхозда берни булмый. Акча булсын дисәң, иртәдән кичкә кадәр эшләү кирәк. С утра до вечера, то есть. Юк, бу Менә Венера, берәмтекле генә кешеләр. Бу бит берәү, икәү. Дигән сүз түгел бит, бер ну Энтузиаст кайтып Җәмәгать, менә җәмәгать карагыз, бер күптән түгел генә булып узган безнең Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләр советы ассоциациясендә менә аңа хәтле кешеләр белән сөйләшеп, алардан менә аларның фикерләрен текшергәннәр. Менә Русия дип әйткәндә булай дип әйтелә. Что, по вашему мнению, препятствует активному участию населения в решении вопросов местного значения? Менә шушылар группага бүленгәннәр. Менә беренчесе, без нәрсәдер үзебездә көтәбез. Привычка надеяться на готовое. 72% кеше менә шушы. Икенче урында безразличие, битарафлык. Ну, бәлки бер нәрсә эшли алмаганлыктан, кеше нәрсә эшләргә белмәгәнлектән бер нәрсә дә эшләми. Юк, беләсез менәсе. Менә безнең бүгенге көнне без бер яктан без үзебезнең менә җәмәгатьнең, җәмгыятьчелекнең балалары. Без бит һәр вакытта да безнең өчен уйлыйлар, безнең өчен фикер коралар, бары калган эшләр. Менә бүгенге көнне Система бар иде, монда система бар. Менә бүгенге көнне шул ук идеология инвесторларны көткәндә бит бездә сорау куя аладыр. Менә син керәсең, моннан соң тагын берәр бар бит җәмәгать. Куя алайдыкмы без? Менә Венера тагын бер нәрсә бар. Карагыз. Біз монда бит техника белән технология арасындагы безнең тормыш арасында аерма барлыкка килде. Элек әгәр дә мин колхоз рәисе булып эшләдем, менә сез дә эшләдегез, беләсез. Безнең эшләгән хуҗалыкта 50-60 трактор бар иде. Бүгенгесе көнне бит алар барлыгы 5-6 трактор җитә. Сөткә анда инде кинчә шәранда савучылар бар. Алар хәтле кирәкми. Без менә бу техника кергән чиракта уйлап бетерә алмадык. Бу кешеләр кая килә? Без шушай бер шәхси хуҗалык белән генә каплап булмый бит аны. Менә шуңа күрә, Таһир әфәнде, менә шул вакытта шуңа күрә кирәк иде безгә фермерларга, башта җирне бирергә, фермерларга, алырга теләгән кешеләргә. Без бит ничек эшләдек? 96 елда, 92 елда чыкты закон, әйме Ельцин колхозларын 93-тә колхозларын таратты. 96-да без җирләрне бүлештек тә 2001-2002 елларда гына җирләрне бирә башладык. Ул вакытта инде теге милек пае калмаган иде. Бар иде кырыс җир пае гына. Кешеләр алырга куркалар. Нишләргә, нәрсә белән эшкәртергә ул җирне? Шул вакытта без вакытында тотынган булсак, аны, әйме, татар халкы ул тырыш халык. Без
шул хәтле хуҗа булып өлгерә идек үзебезнең җиребезгә, и кешеләр дә китмиләр иде. Кечкенә кишәрлекләре белән без үзебез дә яшәтә идек. Менә Камер әфәнде әйтте, 50%-тан кимрәк халык 50% продукцияны җитештерә, име? Кстати, бәрәңгене бездә 70%-ын җитештерә булса кирәк, авыл 86%-ын авылда нәкъ менә үз бакчаларында үстерәләр. Бәясе генә юк. Бәясе генә юк. Безнең шул хәтле дәрәҗәдә без, проблема. менә без шундый дәрәҗәдә әгәр дә шул вакытта эшләсәк була иде. Бүген дә әле яңа хуҗа ясарга мөмкинлек бар. Әмма без бер әйтәбез, менә Таһир әфәнденең сүзе белән берилеше белән килешеп бетә алмыйм. Ни өчен көткән менә мондагы бу әзерне көтеп утырабыз дигән. Әзерне көтмәскә халык килде бер заман. Менә хакимият башлыгы да бар безнең, Арча хакимият башлыгы хакимиятләргә килде. Бирегез безнең пай җирләрен диде. Өстән кушылган пай җирләрен башта эшкәртәләр инвесторлар, алардан алып булганда гына. Шуңа күрә инвесторга кушылган, әгәр дә сәясәт шулай итеп кырылган икән, шулай барып чыга. Хәзер менә сәясәт бераз гына үзгәрде. Чөнки президент әйтте, җир белән саксыз кыланмаска кушты президент әйтте. Хәзер бу тема күтәрелә башлады. Менә монда да күтәрелүнең, мин уйлыйм, президентның әйткән сүзеннәндер дип, әйме? Безгә президент бер сүз дә әйтмәде, шулай да әлбәттә без ишетеп беләбез, ул әйтте, авыл халкы, шәһәр халкы кебек яшәргә тиеш. Бүтән мөмкинлекләр дә тудырылырга тиеш. Әмма шәһәр халкы әгәр дә зарплатаны бу кадәр ала икән, мәсәлән, шәһәр халкы 70 мең, 30 мең, анда әйтик 20 мең алса да, авылда әгәр дә 7 мең ярым алалар икән, әлбәттә 7 мең ярымга авылда калмаячаклар. Илшат әфәнде, менә хәзерге вакытта авыл халкының хезмәт хакы уртача күпме? Безнең уртача район буенча хезмәт хакы районыбыз буенча 22 меңгә якын. Субханалла, минемчә бүгенге тапшырудан соң кайтырга теләүчеләр артырга мөмкин. Авылның үзендә эшләүчеләрнеке 16 мең ярым, 17 меңгә якынрак. Аларның хәзер кимрәк. Республикада 17 безнең инде бүгенге көндә кызганчак. Барыбер әзбит инде бу, шулай бит. Әзрәк, әсән дөрес әйтәсез. Әмма ләкин менә ул бит әле менә мин сезне тыңлап торам, пайсырларыгыз белән килешәм, пайсырларыгыз белән килешмим. Әлбәттә, бүгенге көндә мин мәсәлән үзем шулай дип уйлыйм. Менә Фәүзия апа сезнең белән килешмәси, мәктәп кәгенә дә карап тормый ул. Менә нәкъ Искәндәрнең сүзенә кушылып әйтәсем килә, без авылда хуҗалар тәрбияләргә тиеш. Һәм Искәндәрнең теге әле соң түгел дигән сүзе түгел, ул беркайчан да соң түгел. Эшләргә кирәк, бөтенебез бер булып. Яшәргә кирәк, менә халыкта авылга карата мәхәббәт уятырга кирәк. Монда әлбәттә камера сездә сез дөрес әйтәсез. Әмма ләкин бөтен кешеләр фермерда булып бетә алмый бит. Кызганычка каршы. Менә Таһир абыйның сезгә җавап инде. Аларга нәрсәдә булса, әлбәттә без нәрсәдә булса дәүләт, монда дәүләт белән бергә булырга кирәк. Әйтим әле, ни өчен халыкның күңеле төште? Мин ул вакытта үзем дә депутат идем, вакыйгаларның ничек барганын беләм. Бер заман бездә шулай килеп чыкты. Әйдәгез, менә колхозлар бетә икән, инде бетә, елсин вакыты. Авылны саклап калу өчен авылларны, җирләрне ире инвесторларга бирик дигән бер шаукым булып алды Татарстанда. Һәм бирделәр, ваминнарга бирделәр, башкаларга бирделәр. Һәм бу ваминнар халыкны бушка эшләтеп, халыкның өмитен үзеп, халыкның җирдән дә өмите üzелде, эштән дә өмите üzелде, акча алудан да өмите üzелде. Хәтта әйтәләр иде, Сабан туйга 1000 тәңкә бирәләр, Яңа елга 1000 тәңкә бирәләр дип. Шуннан соң халыкның бер өлеше китә башлады, менә шушы төньякка газ чыгарырга, нефть чыгарырга акчалырак эзли башлады. Шуңа күрә мин уйладым, һәм тарихта шуны күрсәтте, ире инвесторлар белән маташканчы, бәлки алар белән эшләргә җиңелрәктер дәүләткә. Менә шушы фермерлар белән эшләргә кирәк иде. Без аларга соң тотындык. Һәм менә сез әйтәсез, һәрбер кеше фермер була алмый дип. Патша заманында һәр татар крестьяны фермер булган. Ул үзенең янындагы бакчасында гына кайнашмаган. Һәрберсенең кырда җир кишәрлеге булган һәм ул шуның хакына яшәгән. Шуны саткан, шуңа балаларын киендергән име, үй салган шушы акчага. Шахтага да барып кайткан, ул яңадан барып кайткан. Һәм шахтага да ник киткәнсең, ул барыбер акча өчен киткән. Ул барыбер яңадан кайткан. Чөнки авылда ул һәр вакытта ничендер түбәнрәк булган. Иртәдән торып, таңнан төнгә кадәр эшләүче. Авылда бик авыр яшәргә. Менә мин аларга шушы хәтле рәхмәтле авыл халкына. Анда яшәү дә авыр, анда эшләү дә авыр, анда иртәдән аяктан егылганчы эш бетми. Берничә минуттан сөйләшүебезне дәвам итәрбез, әлегә реклама. Татарстан Яңгасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Дәүләт шушы авыл халкына айрым программалар эшләмәсә, дотациялар бирмәсә, авыл халкы үзе генә бара алмаячак. Бүтән дөньяда, Канадада булсын, Европа илләрендә булсын, Америкада булсын, дәүләт дотация бирә.
фермерларга, авылда эшләгән кешеләрдә. Аның бит климаты, табигать шартлары да бездә бик авыр. Быел корылык, киләсе елга салкын. Тигесе юк, монысы юк. Шуңа күрә даими рәвештә дәүләтнең ярдәме булырга тиеш авылга карата. Biz бүген шул хәле күп ярдәм итәбез. Мин инде менә әле сезне тыңлап торам. Менә шушы ярдәм белән кайберәүләрне ялкаулыкка чыгармадык микән дип тә уйлыйм. Менә бит Быелгы елда менә Руслан Ошар Ашын районына турында әйтте. 30 миллионга якын бушка акча Ул керде. акча ул кешеләргә барып җитми. Кая барсын ул бүтәнчә? Бүтәнчә кая барсын соңа? Ул районнарда юкка чыга. Ничек юк районга юкка чыкса Күпчелек ва. авылларга бара, безгә килмәй диләр. Сез бөтенләй әлләсә турында сөйлисез. Без бит сезнең белән дәүләттә яшибез. Алар нигә авылдан китәләр? Шушы Аның белән бәйләп Юк. булмый бит аның лайбарны. Менә сез нишләп киттегез? Мин укырга дип киттем. Давай Менә шулай да укырга китүчеләр бик күп. сөйләшергәле бүгенге Рәхмәт, көндә Яков дәүләтнең Җәмәгать, без Яков тагын Яков кайттык без имә. поддержка ясый неләргә, фермерларга бүгенге көндә дәүләт ясый, но ул безгә Авыл халкына ясыймы? ясый, авыл халкы ясый. Ике фермер бар авылда. Җавап кына бирә. Бүген сыер алган кешегә 17 мең акча бирәбез. Хәтта тавык алган, коз алган кешегә 500 сум бирәбез. Тукталган дип яздылар. Интернетта тукталган дигән хәбәр чыкты. Тукталмады. Президентыбыз бер программаны туктатмады. Без узган ел 30 кабул максатчан иттек, программа узган ши. Аннан тыш менә башлап киткән фермерга без миллион ярым акча бирәбез. Дәвам итүче фермерга 5 миллион акча бирәбез. 3 сыердан 5 сыерга җиткергән хуҗалыкларга бүген 150 меңгә хәлек бирәбез. Менә мәсәлән, Ошар районында бүгенге көндә безнең 31 семья шундый акчаны алды. Быелгы сыерда. Балансын әйтергә кирәк, дәүләтнең программасылары да бар. Программаларына Если күчкәнчә әйдәгез менә сорыйга әле, Илдар, сез миллионнарны кайда саклыйсыз? Без хәзер программаларны тәфсилләбрәк сөйләшербез. Менә мин шуны ничектер ул миңа ул 17 мең ул бер сыерга нәрсә өчен? Акчага күчәсең килмиме, Юк, Илдар? мин шуңа әйтәм, ул район белән район айырмалы, ул программалар төрлечә. Әлбәттә, без Мамадыш әйтүче буенча. иң зур Мамадышта бер төрле, районны Ошада бер төрле чагыштыра Шәбә алай булсын, юкча. Алай түгел. Хөрмәтле кунаклар, бәлки безнең чыннан да авыл халкына аңлатып узуда кирәктер. Менә безнең тапшыру ни өчен кирәк? Бүген безне карап утыручы күп кенә тамашачылар шушы сүзләрдән соң телевизорга тартылырга мөмкин. Каян без моны ишеткәнебез юк дип Алар әйтергә ялгызы мөмкин. диячәкләр. Без ул акчаны күргәнебез юк диячәкләр. Әйтмәячәкләр. Сыерны тоткан һәркемгә 3 мең бирәбез ел саен. Ансы бар. 17 мең. Әгәр дә 4 сыердан артыр икән, бирәбез. 17 меңен мин 17 мең сатып алган кешегә ди. Сатып алган Сыер сатып кешегә алганчы. Ул мәсьәлә, ул 17 мең сатып алган мәсьәлә, ул бик катлаулы мәсьәлә. Ул сатып алу һәм ул акчаны бер сыерга кире кайтару мәсьәләсе, ул менә моның хәтлегенә түгел ул. Бик зур мәсьәлә. Әйе, тахраб. Шәхси хуҗалыктан үстерү мәсьәләсендә президентыбыз Рөстәм Нургалиевич һәрвакытта аңа рәхмәт әйтә. Аннан соң инде без Фәрит Хаҗиев белән киңәшкәннән соң күп регионнарда булдык, депутатлар белән. Булдык без Краснодарда, Саратовта булдык, калган өлкәләрдә булдык. Шуны өйрәнеп кайтканнан соң үзебезнең дәүләт советында беренче мәртәбә шушы мәсьәләне күтәреп, узган ел бу мәсьәлә буенча без закон кабул иттек, шәхси хуҗалыкларга ярдәм буенча. Менә ул ярдәм 8 төрле юнәлештә бара. Сез инде аларны беләсез. Менә сатып алганда, сыер сатып алганда, тана сатып алганда, чебеш салганда, кәҗә алганда, аннан сезнең асрага атыгыз бар икән, 3 яшьтән аңга булган чиракта тагын бер әйбергә, әле ясалма орлыкландыруга да. Булар барсына да бүгенге көнне барлы. Аннан соң бит ул акчага җавап та бирергә кирәк. Ул кешегә кәгазь ясамаган чиракта күрәсез хөкүмәт. Мин менә аны күз алдыма китерә алмыйм. Аны ул менә крестьяннар үзләре менә үзе шуны эшлимесең. Әгәр дә акча алынган икән, аның һәрберсе өчен бит отчет язырга кирәк. Менә монда катлаулылык бар. Без бу мәсьәләне менә шушы Электрон зона формада, киңәшмәләрендә дә без аны игътибар бирдек. Һәм аны ничектер берникадәр гадиләштерергә, һәм шул вакытны бит акча булгач менә аны урлаучысы да булмаса, аны дөрес итеп кулланучысы да булырга тиеш бит. Шуның өчен хөкүмәт халык тарафыннан җыелган акча бит ул. Тагын бер нәрсәгә әйтәм. Россия Федерациясендә менә бу авыл хуҗалыгы өлешенә АПК-га дип әйтәбез, агропромыш комплекска 2016 елда барлыгы 220 миллиардтан артык акча бирелде. Шулаймы, юкмы? Шулай. Аны бит инде бүгенге көнне без кемнәр белән генә очрашмыйбыз. Ул акча бит әллә кая китми. Марат Готов икенче мәртәбә Бик зур акчалар, без аларның ул акчаларның күбесен үзләштерә алабыз. Республиканың эш күләме бар. Ул эш күләменә каралып бирелә дә, шуның өчен һәм әйтергә кирәк хөкүмәтебез тарафыннан, республиканың хөкүмәтебез тарафыннан, безнең депутатлар тарафыннан бюджетлар раслана һәм шушылар алар бара. Бәлки бүгенге көнне алар әле күп өлештә түгел. Менә бу мәсьәлә, аннан соң тагын бер әйбер бар. Ничек итеп без аны кулланабыз ул акчаны?
Менә бәлки ул мәсьәләләрендә дә безгә ел узгач, менә булай аның җәмгыятьтә үзгәреш бар, аларга да күпмедер үзгәреш кертеп, тагын да авылның өчен файдалы итәргә кирәк. Шулай Әйдәгез икән, әле без Мәрхәм. икенченегә күчәйек. Без әйтик, поддержка бар. Хәзер поддержка турында мин сөйләп китәм. Если икенче әйтик животноводствода, растениеводствода федеральный акчалар 220 миллиард нитәлә бюджетта предусматривается итә. Да, акча бар. Килеп җитәме ул? Килеп җитә. Распределяться итәме? Дөрес итә. Но ведь давайгыз без нитик, уйлашыйк, авылдан нигә кеше китә? Нигә ул кеше? Эшсез диябез. Ну, эш бирергә кирәк. Эш авылда нинди эшне бирергә кирәк? Җирне бирергә кирәк. Җирне без биреп бетердекме? 25 ел буена җирне бирәбез. Җирне биреп бетерә алмыйбыз һәм. Әлегә кадәр. Әйе. Кешеләр сырыйлар җирне. Чыгалар кырга, икенче ниләр чәчмәсен өчен, агрохолдинглар чәчмәсен өчен. Аларны җирдән этеп чыгаралар. Ул дөресме соң? Дөрес түгел. Шуңа күрә кеше нигә китә? Безысходностьтан китә. Шуңа күрә поддержка бар. Но поддержканы ниндидер законнар белән, акча белән генә тотып булмый. Собственность белән тотарга кирәк. Тәртип урнаштырырга кирәк. Тәртип урнаштырырга кирәк. Җир тәртибе урнаштырырга кирәк. Җир тәртибе урнаштырырга, анарга инфраструктура ясарга кирәк. Ул җир собственностьта. Ничек аны акча Ул тәртип, ул структура нигә юк соң ул? Безнең Татарстан битендә алда бара бит яктан. Шунарга күрә мин әйтәмен, урысча әйткәндә агроэкономический политиканы мин әйтергә кирәк. Вот без әйттек, дәүләт Россия буенча да, Татарстан буенча да без әйтәбез, дәүләт шундый поддержканы ясый. Но фермерлар шәхси авыл хуҗалыклары да бүгенге көндә мин әйттем инде 53% валовой продукцияны производить итә. Росстат шундый данныйларны бирә. Но без 15-16% кына шул дәүләтнең поддержканы алабыз фермерлар. Нигә соң ул алай? 53% производить итәбез продукцияны. 53% шәхси хуҗалыклар белән. Шәхси авыл хуҗалыклары белән мин әйтәм, шәхси авыл хуҗалыклары белән, конечно. Шуңа күрә, но Әгәр дә без авыл турында сөйләшәбез икән, без шәхсиен дә кертергә тиеш. 264 законны алсак о развитии сельского хозяйства, анда әйтелгән о том, что фермерские хозяйства, крестьянские подворья и сельскохозяйственные потребительские кооперативы относятся к сельхозтоваропроизводителям. Шулай бит? Шулай. Сезнең авыздан бик минем колагым тора торган сүз чыкты әле. Мин Татарстанда авыл хуҗалыгы ягына алда гүл дип бара идем. Тәртип юк, структура юк идем. Юк, мин моны тәнкыйть итеп кабул итмим. Димәк, әле безгә эшләп бетерергә, шушы юнәлештә эшләргә кирәк дигән сүз. Эшләргә кирәк. Җәмәгатьләр, мин бер генә дә Татарстанны тәнкыйтьләргә зыймым, чөнки мин дөнья буенча йөргәч күрәм. Башка төбәкләр белән чагыштырганда безнең Аллага шөкер хәлебез. Башка төбәкләрдә чәчмәгәннәрдә, урмаганнарда урман үсә, җиләк үсә. Шул ук Башкортстанда, шул ук татарларыбыз урман үсә, ирләре кутып ташлап йөри. Үзебездә Татарстанда шулай үсмәүче җирләр бармы? Эшкәртелмәгән җирләр азмы? Без әйдәгез әле сөйләшик әле первопричина турында. Мин бөтен җирдә сөйлим, бездә андый җирләр юк дип. Идеаль бәйтә алмыйбыз, чыннан да булышалар. Менә без бит әйткән вакытта юллар төзиләр, булышалар. Әлбәттә біз акчаны да интернет бар, иләр яхшы. Бүтән районнарны да чагыштырып булмый. Авылда торган кешеләрнеке нигәсен пенсиялары самый бәләкәй. Менә кеше ни өчен китә? Һәр кешенең санлы буласы килә, әйеме? Горур кеше буласы килә. Әмма авыл кешесенә элек-электән бездә сан булмаган. Сансызлык. Шуңа күрә ул килә, бер җиргә килеп тертелә, минем җиремне бирегез инде. Әнә, шунда документларыңны тутыр диләр дә җибәрәләр. Бөтен җирдә дә шул ук әйбер. Илшат әфәнде, сезнең хакимияттә дә шул ук әйбер, башка хакимияттә дә шул ук әйбер, име? Чөнки башка сәясәт алып барылмаган. Син аңны, әгәр дә санлы кеше итсәң, әгәр дә син аңа
тиешен эшләргә ярдәм итеп торсаң, бөтенесен әйтсәң, китереп бирергә кирәкми. Без без күп вакытта кармак урынына балыкны бирергә әйттек. Балык бирергә тырышабыз. Балык бирергә ярамый. Син аңа ничек эшләргә икәнен күрсәт. Җиреңне ничек алырга икәнен күрсәт. Һәм аңа киртә кырма. Шул киртәләрне кырмыйчы гына эшләтсәң, синең кирәк кеше икәнен аңлат, әйме? Рәхмәтеңне белдереп торсаң, авыл кешесе, аның күңеле шул хәтле ул шундый самими кеше, аның күңеле үсә. Әгәр дә киләдә киңәшмичә нитмичә генә шалт иттереп мәктәбен явып китә, дибердәтеп бакчасын явып китә, җиреңне сорап та тормыйча инвесторга бирә икән, әлбәттә китә. Әмма тагын китү белән китү арасында, менә Фәүзия апа сүз башланганда ук бер бик шәп сүз әйтте. Бер халыкта да юк моның татардагы кебек авыллар. Шуннан соң китү белән китү арасындагы аерманы карагыз. Әгәр дә без Россия буенча алып карыйбыз икән, безнең әле Татарстанда 40 мең кеше кимәгән авылларда, әйеме? 44 мең. 44 мең, әйеме? Россия буенча карыйк, башка төбәкләрдә, башка җирләрдә карыйк. Без бүген, әйеме? Авыллар. Әйе. Юкка чыга. Россия буенча күпме авыллар юкка чыга. Шуңа күрә безнең бүген алып барган сәясәтнең җимешләре бар. Мин тагын йөрим, мин дә менә Фәүзия апа кебек үк бөтен Россия буенча йөрим. 2 төбәктәгенә җир яхшылап, чын-чынлап эшкәртелә дип әйтергә була. Татарстан һәм Ростов өлкәсе, Краснодар өлкәсе. Менә Ростов, Без Краснодар. бүген Россия күләмендә үк сөйләшмәс инде. Без ул кадәр сөйләшсәк, безгә бөтенләй булып кунырга була. Бөтенләй бер чагыштыруда күрелә. Бездә күренергә тиеш түгел. Бездә бөтенләй бердән начар, бездә бөтенесе дә начар түгел. Әлбәттә, чагыштырмыйча да булмый. Чит илләр белән чагыштырырга кирәк. Анда да ничек Менә чит ил белән чагыштырган вакытта, менә безнең әзрәк кенә монда килеп чыга башка әйбер. Чит ил белән чагыштырганда, монда мөгаен белгәнрәк кешеләр әйтер. Дотациялар мәсьәләсе. Бездә бирәләр, әмма дотациялар мәсьәләсе барыбер безнең Европаны куып җитә алмый әле. Шуңа күрә безнең продукция кыйбатракка чыга, безнең продукция ярыша алмый. Нәтиҗәдә безне барыбер шул ук чит илдән кергән ит, чит илдән кергән бәрәңге бастыра да китә. Без сөйләшик шәхси авыл хуҗалыклары турында. Әйдәгез, ул турында вообще сөйләшмик. Без монда килгәннән бирле сыер сарык турында сөйләшәбез. Әйдәгез, кеше турында сөйләшик. Әйдәгез, авыл турында сөйләшик. Авыл хуҗалыгы турында түгел. Югыйсә монда җитәкчеләр килгән, белгечләр килгән, тукта әйтеп бетерәм. Менә монда Искәндәр әйтә башлады, авыл кешесенең кадере юк дип. Менә бу инде идеология. Авыл кешесе сансыз булды, икенче сортлы кеше булды. Аңа ишекне ачмадылар. Казанга китсә дә ишек төбендә басып торды ул. Сирләсә дә аны иң соңыннан кабул иттеләр. Менә без качан авыл кешесенең дәрәҗәсен күтәрәбез, теге интернет юл салып биреп кенә түгел, аңа кеше итеп карый башлыйбыз. Шушы вакытта авыл кешесенең күңеле үсәячәк. Нәрсәдән башларга кирәк сезнең фикерегезчә? Менә сез әйттегез, аны сез ышкындырдыгыз, галимнәр өйрәнеп бу мәсьәләгә бәя бирергә тиешләр. Ни өчен авылдан халык китә? Ни өчен авыл кешесенең кадере юк? Вакыт уза бит, Фәүзия апа. Без хәзер галимнәргә биреп менә моны көтеп ятсак, галимнәр моның белән шөгыльләнә. Галимнәр хәзер авылларның тарихын өйрәнә. Җитәкчеләр алар белән берлектә эшләргә тиешләр дип әйтәсезләр. Татар конгрессы 10 ел моның белән шөгыльләнә. Татарстан җитәкчелеге дә хәзер шөгыльләнә башлады. Узган ел безнең менә республикада стратегия 20-30 дигән план кабул ителде. Менә шушында. Менә шуның беренче шуның ниеңенә җөмләсен генә укып китмәкче булам. Менә нинди проблемалар монда? Авыл территориясын саклап калуны һәм авыл халкының тормышын сыйфатын яхшырту күздә тота. Проблемалар. Урбанизация процессарын дәүләт тарафыннан җайга салу механизмнарын булмау, авыл хуҗалыгын индустриалештыру проектларын комплекссыз гамәлгә ашыру, муниципаль районнар арасында территориаль планлаштыру схемалары җайга салынмавы һәм үзара ярашмавы. Һәм шул ук вакытны менә шушы безгә кай вакытны без кабул иткән законнарны менә шушында да эленеп кала. Узган ел декабрь айында президент тарафыннан шушындай Рөстәм Раисович шундый сүз әйтелде. Менә мин 5 елга мине сайладыгыз диде. Депутатлар 5-нче менә бу чакырылышка дәүләт советына 5 елга сайландылар. Безнең район җитәкчеләре 5 елга сайландылар. Һәм үз идарә була торган депутатлар 5 елга сайландылар. Сез һәрберегез дә үзегезнең планнарыгызны ясагыз. Кызганычка каршы бит менә монда һәрберсенең артыннан карап булмый. Кайберләрендә бит 1 ел узды, бу әйбергә бит игътибар бирелмәгән. Бар, һәрбердә бар ул. Менә шуның өчен менә без шундан карагыз. Без инде бүгенге көнне әйттегез менә, рәхмәт сезгә. Ачык итеп Фәүзия ханым, яхшысын да, начарын да республиканы алга барганда дөрес итеп әйтәсез. Һәм менә бу мәсьәләләрдә без бүгенге көнне һәрберебез бер фикергә килергә тиеш. Һәм әйтергә кирәк, авылда бит әле районда үзенең үстергән егетләр, уллары бар.
Менә аларның беренчәсе бер генә мисалын әйтеп китмәкче булам. Алар менә Кукмарада менә шушындый авыл бар. Менә ул авыл, мин үзем беләп килдем инде ул Кукмара муниципаль районыннан Туйынбаш авыл җирлеге. Менә шушы авыл җирлегендәге үскән җегетләр нәрсә генә эшләмиләр. Авылның чисталыгын, пөхтәлеген, чәчәк үстергән. Бар анда чәчәк атучы үрнәк авыллар бар. Бит ул да бит үрнәк Ул бит. хәзер шушыннан Таһир әфәнде, мин әйтеп бетерәм, аның фикерен дәвам итәм. Авылны саклап калу өчен тагын бер фактор бар, җәмәгать. Аерым шәхес факторы. Шулай. Бар менә хәзер шундый татар ирләре кайтып авылларын күтәрәләр. Әйтик, менә күпме генә сөйләсәң дә шушы Саба районында Җәүдәт Миннәхмәтов Мингәрне күтәрде, юлын салды, теплицалар салды, балык күлләре җибәрде балыгын име. Мин бер елны килгәчтен Тылымбай, менә Одав Тылымбай авылы бар бу ада, яме. Мин бер елны килгәч әйттем. Ул бик күп кешеләр белән, Гомәр Тылымбайскийлар, анда язучылар, спорт мастерлары, бик күренекле галимнәр, яме. Мин бер елны килгәч очрашу вакытында утырдым да очрашудан соң әйттем. Бүтән бу авылдан беркем дә чыга алмый. Раил Садриев соңгысы булыр мөгаен дидем, яме. Шул Раил Садриевның күңеленә кереп калган. Тотынды авылны күтәрергә, бүгенге көндә авылны хакимиятне селкетте, бөтенесен эшләде, җиңү аллеялар әллә нәрсәләр ясап бетердеме, асфальтларга хәтле керттеләр, халык авылга кайта башлады кире, хәзер читтән кайтып йортларда сала башладылар, шул хәтле дәрәҗәдә, яме. Шуннан да шәхесләр кирәк. Менә Таһир әфәнде әйткән әйбер, Туйынбашны мин дә беләм. Менә ул бик Күп кирәкле әйбер. очракта бит әле авылны тотучы бер кеше булырга мөмкин, шул кеше җитә. Бүгенге көндә без инспектировать итәргә тиешбез законнарны. Законнар чыкты, 90-нчы елны закон чыкты, әле чыга бара закон. Ничек? Акча биреп кенәме халыкны тотып була? Юк, акча биреп кенә тотып булмый халыкны. Ул акчалар Татарстан турында гына сөйләшмәк әле. Татар авылларының күпчелеге 2000-нән артыгы Татарстаннан читтә. Башкортстанда 2000-гә якын татар авылы. Себердә меңләгән татар авылы. Мишәр якларында меңләгән татар авыллары. Аларның проблемалары хәттин ашкан. Без Татарстан турында сөйләйбез. Без 44 мең, Без бүген 44 мең. Фәүзия ханым, без монда Татарстанда без әле сүзебез белән нәрсәдер уздыра алабыз. Әмма тегендә без анда йогынты ясый алмыйбыз. Без һаваны гына селкетәбез булып чыга, сүз буш сүз килеп чыга. Шуңа күрә без бүген менә тәкъдим итик. 44 мең кеше 10 елда авыллардан китте. 2 районның территориясы. 2 районның территориясы. Вот сез күз алдыңызга китерегез, 2 районнан бөтен халыкны чыгарыйк. Һәм нишли ул буш урыннар? Әйе. Шуңа күрә без нәрсә, территориялармы? Урыннарга урыслар килеп утыра. Бер дә авыл дип тормыйлар. Безнең дәүләттә урыслар да бар, чуашлар да бар, татарлар да, төрле татарлар да бар. Шуңа күрә без национализмга күчмәйек. Без сөйләшик общий проблема турында. Авыл кешесенең гади проблемалары бар. Менә безнең тапшыруыбызга хат язган бер егетнең фикерен белеп узыйк әле. Менә алар андый зур законнар турында да уйламыйлар. Алар гомумән татар милләтнең киләчәге турында уйламыйлар. Аларның менә бүгенге кичкенә проблемасы ниндиләр бар? Әдәгез тыңлап узыйк. Әгерҗе районнан. Минем исемем Искәндәр, мин Әгерҗе районының Касы авылыннан булам. Безнең авылда шундый проблема килеп чыкты. Көз көне безнең күптән эшләп килгән бик яхшы фельдшерский пунктны яптылар. Һәм теге елны былтыр аңа ремонт ясауга карамастан, аны бинасы авария хәлендә дип ябып киттеләр һәм безнең хәзер бүтән булган авылдагы кешеләр медицинский ярдәмсез калдылар. Безнең авылда 100 кеше яши, шуның 20-30 пенсионер булса, 5-6 инвалид та бар. Һәм алар медицинский ярдәм күрсәтер өчен күрше авыл булган Катбаш авылына барырга тиеш, 3 километрны үтеп, белмим, ничек 80-90 яшьтәге кешеләр 3 километр үтеп ярдәм сорарга тиештер. Менә гади проблема, Таһир абый, гади проблема. Менә ничек шулай булырга мөмкин? 100 кешелек авылда, Ришат әфәнде, бу бит Әгерҗедә генә түгел бу. Бездә дә бар бу проблема. Бу проблеманы беләм инде. Әмма ләкин баручы кеше юк эшләргә. Бар пункт ремонтланган, ялт иткән, барга кеше юк. Җибәрәбез чиратлап кеше бар. Шул ук темага кайтабыз. Авыл халкының сансызлыгына күптән түгел генә Әтнәдән бер яшь малай шалтыратты. Берничә тапкыр шалтыратты инде редакциягә. Мин аңламыйм, Менә Искәндәр. беләсезме? Медпунктны ябып кую, менә теге әйберне клубны ябып кую, әйеме? Монысын ябып кую, тегесен ябып кую, уйламыйча гына, әйеме? Мәктәбен ябып кую. Ул менә шул тагын бер сансызлыкның бер өлеше, әйеме? Бер яшь ул менә без әле дәүләт сәясәтен дөрес төземәгәнбез. Кешегә карата булган. Бер яктан дәүләт бирә, чынлап та бирә, бирми дип әйтеп булмыймы? Әмма икенче яктан менә кешегә карата сак караш дигән әйбер биткән. Менә шушы әйбер кирәк. Безгә шушыны кертергә кирәк. Материаль якны карыйбыз, рухи якны кайгыр
шалтыртмыйбыз. Менә шушы әйбер клуб мәсьәләсендә шул ук бер яшь егет шалтырата. Менә Фәүзия апа әйтте, эшү мәсьәләсендә әйтеп китте. Менә Әтнәнең бер авылыннан шалтыраталар. Хәтердәмим авылны, безнең ди зур гына авыл клубны яптылар ди. Нишләргә? Biz ди көне буе, сез мен әйтәм, нишлисең? Ну, җыелабыз да инде төнлә ди, шул ябык клуб янына җыелышабыз да, кем кайдан нәрсә табалар, эшәргә китәбез ди. Сугышабыз ди, эшәбез ди. Менә шул гадәти генә әйбер ди. Кемнәрдер инде хәзер нишәргә белмәгәннән китәргә бара. Я булмаса 11-дә ябып куялар, авыл кешесенең җәй көне авылда 11-дә кемнең генә эше бетә икән. Бу чыннан да икенче бер проблема. Бу яшьләргә кагылышлы. Клублар проблемасы монысы аерым. Бу бөтен әйбер бөтенесе бергә кагыла җәмәгать. Начар юлы да кагыла аннан әйме. Шушы клубсызлыгы да, медпунктсызлыгы да, тегесе дә, монысы да. Искәндәр, әмма без һәрберсен аерым хәл итәргә тиеш. Менә әйтик, менә безнең менә проблема бар Әгерҗе районында. Таһир әфәнде, менә ничек хәл итәргә була шушы проблеманы? Ул әлбәттә Казанда утырганда безгә ул проблема түгел кебек. Әби бабайлар өчен чыннан да бит. Бик дөрес әйтәсез. Менә бер кай вакытны күп кешенең проблемалары бик гади аларның. Кай вакытны бакчасын вакытында сөргә кирәк. Вакытында утынна пайтып бирергә кирәк. Вакытында печәне бирергә кирәк. Алар берсе дә әгәр дә аннан соң җыела торган сөтенне яхшы бәядән артык булмаган вакытында алырга кирәк. Вакытында расчет ясарга кирәк. Вакытында пай бар, менә шушы 350 сумнан түгел, хотя бы 1000 сумнан бирергә кирәк. Алар шуннан да вак әйберләрдән аннан соң менә бер авыр гәүдәле шыксыз бер әйбергә әйләнәләр. Менә мин монда аңлатып шушы тикшерүләр уздырганнар бит инде. Бу минем фикерем түгел, кешеләрнең тулайым фикерләре. Менә монда бит бу кешеләр үзләре нәрсә эшләрләр икән. Bütün җиргә дә бит хөкүмәт бара алмый, премьер да бара алмый, министр да бара алмый. Һәр кеше бит үзенең хукукын, без хукукый илдә яшибез. Алар ничек акладылар икән? Алар салым түлиләр. Менә уйлап карасагыз, менә чит илдә ничек уйларлар? Аны ничек кенә булмасын. Я тегеләр, я булай килеп чыгарга да мөмкин. Шул вакытны килсеннәр главага җыелып язсыннар. Шул хәлдә алар дип уйлыйсызмы сез Таһир әфәнде? Менә Орша районында Алмаз Әминов заманында гади генә бер әйбер, бер авылда Камчылы колхоз председательшасы барлыкка килде. Хатын кыз иде. Урта ата авыл иде микән, бер атыларның берсендә инде ул, Халык җыелды, шалтырата миңа, килдем, җыелыштык, сөйләштек. Ничек хәл итеп була? Моны урында гына хәл итеп булмый. Автобусларга тиелдек тә, глава янына килеп төштек, авыл хакимияткә. Хакимияттә проблеманы шунда ук ишеттеләр дә хәл иттеләр, Ягъни авыл кешеләре җыелып килә алалар. Менә аларны җыеп алып баручы булса, менә сез бит әйттегез, җитәкчеләр булса, лидерлар булса дидегез. Җыеп барасы, аны чакырсак biz бүген беребездә бүген дикләнеп утырмыйбыз. Мин үзем дә барам. Шәһәрдә оппозициянең хәле бер төрле. Авылда әгәр син оппозициядә буласың икән, хакимият өстеннән аның кимчелекләрен күрсәтеп яза башлыйсың икән, сине җир белән тигезлиләр. Сине сиңа журналист буларак буларны өйрәнгән, сиңа эш тә бирмиләр, сиңа сүз дә бирмиләр. Яшәргә дә кирәк бит. Яшәргә ирек бирмиләр. Ул кеше китә, чөнки кешенең горурлыгы бар, бигрәк тә ир кешенең. Авылда оппозиция булу үлем белән тиң. Шуңа күрә кеше күтәрелми. Юк. Мин мәсәлән, мин башка районнар өчен үзем җавап бирәм. Мин бүген һәр җыелышта, һәр авылга барган сайын сорыйм. Нинди сезнең миңа мөрәҗәгатьләрегез бар? Килегез, ишегем ачык, шалтыратыгыз, сайтка языгыз. Менә даже елканы ачтык, әйтәм. Менә нәрсә шамада әйтегез? Ришат әфәнде, сезнең районда ничә мең халык яши? 52 мең. Менә 52 мең халыкны бөтенесен дә сез күреп ишетеп бетә алмыйсыз, Анда ничә авылыгыз бар? Хәзер бер секунд. Ничә авыл бар? Менә 128 авыл бар. 128 авылда 128 авыл башлыгы бар, Шул 128 безнең авыл җирлекләр 16. 16 булсын ди, Менә шушы 16 авыл җирлеге башлыгы, Справка, әгәр дә миңа хат язганын ишетсә берәүнең, яки сезгә жалобы белән барганын ишетсә, иртәгә миңа авыл кешесенә справка алырга кирәк, Менә шушы өлеше бар, менә сансызлык өлеше менә шунда да. Юк, менә мәсәлән менә шушы егет буенча ничек хәл итеп була? Менә мәсәлән миннән сорыйм, мин хәзер 1 ел, менә ел ярым безнең яңа салада медпункт эшләми. Ничек хәл итеп була? Кеше бармый. Мин нишләтергә тиеш менә? Әйтегез. Нишләтеп буланы? Юк, сез дөрес эшләгәнсез. Районный больница бар, больницада. Ләкин бу әле аңдый гына түгел. Аның бит менә гел кирәк вакыты була. Менә өлкән кеше була. Тегесе бар, мысы бар, инвалиды бар. Аның кайсы берсенә секунд эчендә кирәк булган үртәрдә. Шат әфәнде, димәк целевой укытырга җибәрүләрне оештыру районнан мөмкин була, анысын да эшләргә кирәк. Бәлки чыннан да без менә бу авыл хуҗалыгына килгәндә, монда бит без беләбез, грантлар системасы эшләп килә, әмма ул да бөтен ул грантлар гына бөтен проблеманы хәл итеп бетерә алмый. Бу башка министрлыклар белән дә бергә эшләнергә тиеш, уку йортлары белән бергә эшләнергә тиеш. Венера, сезнең сүзегезгә ишарә итәме, пожалуйста?
Менә сез бу егетне мәсәлән контрольгә ала алыр идегезме, Таһир әфәнде? Менә кайткач, аларга сез бит инде халыкның фикерен исәп тотып эшли торган кеше, шулай бит. Менә аларның авылына ничек ярдәм итәргә була? Безнең конкрет Безнең контрольгә менә хәзер алам, ничек булайсын әйтә алмыйм. Бүгенге көн ничек килеп чыккан ишеттем монсы. Менә мин нәрсә әйтәсем килә. бик зур рәхмәт, чөнки алай дип әйтүче кешеләр дә гын күп түгел бит әле үстә җаваплылык алата. Ул Халиттем дигән сүз түгел, фикергә алам, ничек килеп чыга, күрешәбез, сөйләшәбез, аннан соң сезгә хәбәр бирбез. Әлбәттә, тапшыруда булачак. Менә безнең карагыз әле. Менә моңа бәлки тулаем алганда, менә бәлки аларга да бергәләп утырып сөйләшергә кирәктер бу мәсьәләләрне. Ничек менә син булай әйтәм, миңа кеше җитми. Менә син хәзер син моны кыскартасың. Син мәктәбенне аласың. Менә безгә кай вакытта каяндыр менә бу оптимизация дигән бик шундый сүз бар. Шушыны җайлыгын әйтеп, оптимизация матур гына килеп чыга, ә шул вакытны аның артыннан бит күп мәйбер кала. Менә син шу шәйберне кагазга салып карыйк, ничек китереп чыгара. Бәлки сиңа бүгенге көнне 120 мең түләве эшсезгарак төшәдер. Әгәр дә сиңа шуннан соң, менә уйлап карагыз, шәһәрдә бит икешәр хәзер ишәр смена укыталар. Авылның мәктәпләре буш. Әмма ул онсын кем шуклап караган. Хәзер менә Арча белән сезнең Арча белән Казан арасында төнне менә шушы китапны утырсам, яндырмыйча укырга була. Анда бер туктаусыз машина иң башта иртә белән монда Казанга килә. Аннан соң кич белән тегендә кайта. Ул кайсы кыйбатмы? Кайсы кыйбатрак бу әйберне? Шушы әйберне заводларны нигә анда салмаска? Ничек менә бу әйберләргә бит бүгенге көнне без килеп терәлдек. Аннан соң берникадәр калганнан соң синаңа ләйн техникада кирәк булмаячак ул да. Әгәр дә шушы мәсьәләне без комплексны бүгенге карамасак, бүгенге көнне бәлки әле ул кеше күтәрә ала. Аны менә без шигенә килеп җитмәдек. Безнең мөмкинлек бар. Күп кенә авыллар, бер 70-80% авылларда безнең мин уйлыйм, безнең бүгенге көнне бөтен мөмкинлекләр бар, аны эш бара. Менә шушының өчен бу мәсьәләгә бер яктан гына карарга кирәкми. Чөнки мәсьәлә ул катлаулы һәм бик гади сораулар бар. Бик гади сорауларны кай вакытны утырып сөйләшкән чиракта да президент һәрвакыт анлар. Әгәр дә менә моңа без бу авылга ниндидер ярдәм килер дип ышанып калабыз инде. Күрүгечә бүгенге тапшыруыбыз кысаларында гына авыл проблемаларын күтәреп бетереп булмады. Киләсе атнада сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Исән-имин булыгыз.